Assalamu alaykum muhtaram millatdoshlar. Siz Yangi Asr kanalында авыл андагы яшәеш һәм аграр тармакта барган үзгәрешләрне яктыртучы туган җир тапшыруын карыйсыз. Кабат сезнең белән күрешүгә шиксез шатбыз. Быелгы кышны бик салкын булачак дип фаразладылар. Миләш бик күп янәсе. Дөрес, миләш күп булды. Аны әле дә ашап бетерә алмый кышкайлар. Әмма көчле салкыннар бөтенләй күзәтелмәде. Көн аралаш кар явуы сөендерде аграрчыларны. Гәрчә халык инде бу күренешкә уфтана башласа да, сукранмый җәмәгать. Беренчедән кар көрәүнең файдасы бик күп. Икенчедән матур язлар килсә, җир анабыз дымга туйыначак Аллаһы бирсә. Бүгенге чыгарлышта кысыр яткан җирләр юк, әмма мал саны кимегән. Әлки районында узган ел өчен хисап тоттылар. 2 еллык тәнәфестән соң алдынгылар кабат бәйрәмгә җыелды. Азнакайдагы уңыш бәйрәменнән безнең репортаж. Сыннар ясау өчен нинди агач сайларга? Булат Илдаров остаханәсендә барлык сорауларга җавап табарга мөмкин. Гармон моңы гомер юлдашаның. Бүген дә яшьлек җитезлеген югалтмаган Нурҗихан апа янына Гүзәл Хөсәенова барып кайтты. Бүгенге тапшыруның төп темалары әнә шулар. Бу арада республика районнарында хисап сессияләре үткәрелә. Монда узган елга нәтиҗә ясап, киләсенә бурычлар билгелиләр. Бу атнада без дә Әлки районы сессиясендә катнаштык. Әлкилеләр өчен ел начар тәмамланмаган. Шулай да районда мал саны кимегән. Быел бу җитешсезлекне төзәтергә моның өчен мөмкинлекләрегез бар дип белдерде үзенең йомаклау чыгышында аграр министр Марат Җаббаров. Бу хакта тулырак киләсе видеоязмада. Әлки районы Карга авылындагы элеккеге иске балалар бакчасы бинасы танымаслык булып үзгәргән. Биредә Әлки кулланучылар кооперативының җитештерү цехы эшли. 2018 елда оешкан кооператив ел сайын эшчәнлеген киңәйтә бара. Biz kichkinadan tutingan edik. Bugungi kunda Әлки кооперативы 78 кешене берләштерә. Аларның пекарнясы бар, менә бу мясной цехыбыз бар, забойный цехыбыз бар. Бүтән мондагы җитештерелгән продукция безнең организациябыз зур. Biz 4 rayonuna absturd җитәбез балалар ашаучы белән мәктәпләрне. Алар моннан бөтенесе хәләл ризык, хәләл дигән знак алдык, хәләл ризык ашатабыз халыкка. Бүген биредә 14 төрдәге продукция җитештерелә. Күбесе ярым фабрикатлар. Һәр төр азык-төлек көне сәгате белән сатып алучыларына барып ирешә. Яз-көз Казан ярминкәләренә дә барып сату итәләр. Мөмкинлек булса, Шәхев базарында ел әйләнәсе сату итәр идек диләр. Нигездә шималны бары җирле халыктан гына сатып алалар. Сельский поселениялар белән эшлибез. Итне барып алабыз, исән килеш машиналарыбыз бар. Тире җыябыз, җын җыябыз, кышкырт җыябыз. Татсоюзда шундый программа бар, Татпотребсоюзда. Алар безгә яз көне бирәләр. Семена, без ул семиналарны халык белән эшләп, договор төзеп, кескенне җыеп алабыз халыктан готовым виде, бәрәңгесен, кәбестәсен, кишерен, бик ике яклы да уңгай бизнес бара. Сугым цехына узган ел авыл кешесеннән 178 тонна ит кабул ителгән. Итнең килограммын 340 сумнан алалар. Махсус автомобильләре бар. Кичкенә авылларга кирәк-яракны шул машиналар илтеп җиткерә. Ай сайын 1 миллион 500 мең сумлык акча әйләнеше шушы тармакка туры килә икән. Гомумән кооперативның эшчәнлегеннән авыл халкы да канәгать. Халыкка эш бар, шул кайда әйбәт. Эш кызлары бик яхшы эшләй, малай. Элгертәләр. Менә ул кибетчеләрне тагын сатып кына элгер алмый. Бик кеше эшләйләр. Кызыбыз әйбәт. Авылда хайван асрыйлармы? Асрыйлар. Коталар бездә бар, сарыклар бар, нигә бар, үзләр, бездә фермерлар күп бит. Дәрдә монда суялар, итләрне алып китереп суялар, бер азапсыз. Монда хезмәт куйган хатын-кызлар авылларында эш булганына сөенә. Каядыр йөреп эшләүдән арыган булганнар күрәсең. Аларның да районда эшләр иде, кайсылары эшсез инде иде, шуңа күрә монда килдек. Аллага шөкер, мин үзем районда эшләгән идем. Монда ачылырга дигән дә шатланып, монда эшкә кайттым районнан. Барыбызлык Карга авылының. Әйе, барыбыз Карга авылының. Үзебездә инде монда тапшыру пункты булган өчен алай бөтүр ягы юк әле, нагарат арттырабыз. Нурта геремне зернасында бирә, печәндә биреп тора, Аллага шөкер. Кооператив халыктан яшелчә дә җыя. Тик менә яшелчәне саклар урыннары юк. Аларның эшләре белән танышырга килгән аграр министр Марат Җаббаровка да гозерләрен җиткерде алар. Димәк, тиздән яшелчә саклау бинасы төзеләчәк Карга авылында. Марат Җаббаров Әлки районының еллык сессиясе эшендә дә катнашты. Сессиягә килүчеләргә район тормышын тасвирлаган күргәзмәдә әзерләнгән иде. 2021 елда Әлки якташлык җәмгыяте республикада беренче урынга чыкты. Мондагы хезмәтләрен күргәч, эшчәнлекләренә дөрес бәя бирелгәнен аңлыйсың. Районның шәҗәрәсе генә дә ни тора.
Бик тә оригиналь форматта, ул бер җирдә дә юк, Әлки муниципаль районының шәҗәрәсе. Зур форматта эшләнгән. Моны Татарстан атказанган икътисадчысы, хәвәскәр тарихчы Мансур Ганиев иҗат итә. Менә монда уникаль тарихи яктан каяк белән уникаль дигәндә, биредә менә сары төсләр белән буйганнар бүгенге көндә бу авыллар инде юклыкны күрсәтә. Бу тарихчылар өчен дә бик әһәмиятле шәҗәрә. Мәшһүр биюче Рудольф Нуриевның әнисе Фәрида ханым да Әлки районы Татар Төгелбае авылыннан икән. Шул ук авылда утарлары булган Апанаевлар гаиләсендәге Коръән басмасы да биредә урын алган. Бөек Ватан сугышын кичеп кайткан гармон да бик кадерле экспонат. Бүгенге көнгә килсәк, Әлки районында бик күп милләт вәкилләре яши. Аларның һәр кайсы кунакларны үз телендә сәламләде. Агачтан эшләнгән савыт сабага да сорау арткан соңгы вакытта. Яшь буынны агач эшләре сырына өйрәтүче Ильяс Хидиятуллин ярминкәгә баргач чит төбәктән килеп агач савыт саба сатучыларны күреп кайта. Ул каптым инде мин, җибәрми ул мине хәзер. Агач мине җибәрми инде. Көне төнешен белән шөгыльләнәм. Балалар белән шөгыльләнүдән тыш шу ярмаркаларга йөрим. Каравон, Перезвон, Ага базарда булдым быел, Уяфта булдым. Быел безнең районда бит Уяф була, республиканский, всероссийский. Анда күләнәбез. Төрле конкурсларда катнашабыз. Иң мөһиме аның һөнәрен үзләштерергә теләүче балаларның күплеге. Бер өйрәнгән хезмәт бер кайчанда онытылмый ул. Елда 30-40 бала шөгыльләнә. Шуның бер 20-се шундый әйбәт шөгыльләнәләр. Берсеннән берсе осталар. Менә бүген Кәримнап килдем. Иң оста егетем инде ул минем. Кайберләре мине уздыралар. Минем инде акустика подвайта, но алар миннән уздыралар кайберләре. Бызып кына бирәм ягы. Шуннан да талантлы балалар бихисап. Алар нидер эшләп карау гына түгел, уйлап табу белән дә шөгыльләнә әле. Менә бу Ранил Шәмсетдинов ясаган макетны заводта чын техник итеп эшләп чыгарсалар, авыл җире өчен ярдәмче агрегат булыр иде. Ранил уйлап табу белән 6 ел ширли икән инде. Корч сатырга өчен, пешәнне кисергә, чабырга өчен, бәрәңгене утыртырга өчен. Материал безнең Lego Mainstorms дигән. То есть Lego обычный Mainstorms дигән. Вот. Программирование. Үзем ясадым. Сессиядә яңгыраган фикерләрдән аңлашылганча, бүген Әлки районы авыл хуҗалыгына яшь белгечләр җитешми. Мәсәлән, 2021 елда бер сыерга 5610 килограмм сөт савылган. Бу уртача республика күрсәткеченнән 1600 килограммга кимрәк. Белгечләргә ихтыяҗ җитештерүдә сизелә дә инде. Чираттагы хисап елында районның сәнәгать оешмалары тарафыннан 568 миллион сумлык продукция җитештерелгән. Бу 2020 елга карата %4,7% тәшкил итә. Сәнәгать җитештерүнең индексы %1,4%ка тигез. 2022 елда эшкәртү оешмаларындагы җитештерүне киңәйтү продукциянең күләмен 598 миллион сумга кадәр арттырырга ярдәм итәчәк. Соңгы бер елда районда эшләүче Кызылшарык агро хуҗалыгында сыер саны шактый кимәгән. Моның сәбәбен аз сөтле сыерларны кыскарту белән аңлаталар. Үсемлекчелектә эреме ясау үзәкләре төзүдә акрын бара. Хөкүмәт ярдәме туктатылганча аларны тиешле күләмдә төзеп кую зарур. Грантларда катнашу өчен дә авыл халкының активлыгын күтәрергә кирәк, диде аграр министр Марат Җаббаров. Последние годы мы констатируем сокращение в районе поголовья крупнорогатых скотов. Соңгы елларда мөгезле эре терлекнең баш саны киме күзәтелә. Узган ел нәтиҗәләре буенча савым сыерлары да кимәгән. Бер сыерга сөт күләме буенча сез 41 урында торсагыз, инде баш саны буенча иң түбәнге баскычта. Хәзерге көндә Кызылшарык, Хузангай хуҗалыклары әлбәттә бу юнәлештә актив эш алып бара. Бигрәк тә Хузангай хуҗалыгы, әмма Кызылшарыкка әлеге сорауны бик җитди контрольгә алу сорала. Бүгенге көндә район хуҗалыкларында тәүлегенә 130 тонна чамасы сөт җитештерелә. Бу исә узган ел белән чагыштырганда 31 тоннага азрак. Бу бик зур сан. Әлбәттә эшкәртелмәгән җир мәйданы күп түгел. 300 гектардан артык җирне сез инде узган ел әкренләп әйләнешкә кертеп бетердегез. Район җитәкчелеге исә бүген сессиядә яңгыраган җитешсезлекләрне төзәтергә мөмкинлекләр бар дигән фикердә. Резервлар бар, безнең ничәгә әйтгәндә бер сыерларның продуктивностен арттыру безнең тора, шулай менә бу фармацентрлар, азык үзәкләре дип әйтәбез инде, азык үзәкләре төзү безнең планда менә Кызылшарык җәмгыяте буенча инде. Шулай үсемлекчелеккә килгәндә безнең растворный узеллар, безнең 57% әйтеп үткәнчә безнең общий бүгенге көнне 4 растворный узел төзелгән. Шулай быелгысы планда
тагын төзәргә. Министр да шуны әйтеп үтте инде. Быйыл агростартап гаилә фермасы грантларында катнашырга теләк белдерүчеләр дә табылган. Алар атчылык һәм сарымсак үстерү буенча бизнес план якламакчылар. Безнең узган елда инде агростартап, гаилә фермалары программалары буенча катнашучылар, җиңүчеләр булмады. Шул юнәлештә безгә авыл җирлекләренә игътибарны арттырырга кирәк. Быелгы елны менә уже безнең гаилә фермалары программасы конкурс игълан ителде инде. Анардан соң инде безнең агростартап булачак. Менә шул программаларга әзерләнергә Теләүчеләр бар. Безнең теләүчеләр бар. Бурычлар билгеле, максатлар куелды. Хәзер әлкилеләргә җиң сызганып эшкә керешәсе генә бар. Бер еллык тәнәфестән соң Азнакай җитәкчеләре авыл хуҗалыгы алдынгыларын кабат бәйрәмгә дәште. Үткән җәй район өчен гаять катлаулы һәм бик авыр булды. Корылык сәбәпле терлек азыгында читтән сатып алырга туры килә. Бүгенгә 50 миллион сумлык азык сатып алынган инде. Әле бу эш бүгендә дәвам итә. Төп бурыч малларның баш санын киметмәү һәм саклап калу. Яңа мегаферма ачылу көндәлек сөт күләмен 15 тоннага арттырган. Азнакайдагы уңыш бәйрәменнән безнең репортаж. Билгеле сәбәпләр аркасында инде 2 ел үткәрелмәгән тантананы Азнакай аграриялары шактый зарыгып көткән. Өстәвенә узган елгы корылык авыл хуҗалыгының барлык тармакларында эшләүчеләр өчен дә зур сынау булды. Шуңа карамастан район алдынгылар рәтеннән төшми. Яңа мегафермалар, хуҗалыклар төзелә, сөт савымы буенча да шактый алга китеш сизелә. Күрсәткечләребез дә бик начар түгел. Терлекчелек буенча караганда инде 30 мең баш малыбыз бар. 20 литрлек 12 мең сыерыбыз бар. Бу инде республикада без 4-5 урында барабыз. Сөт җитештерү буенча да узган елы белән караганда 3% тәшкил итте. 54 мең тонна ул инде аның күләме. Бер сыерга 7 мең килограмм сөт савып алдык. Бу инде бик олы зур күрсәткеч. Районыбызда гына түгел, республика күләмендә ит җитештерү буенча без инде 12% тәшкил итте. 4 мең тоннага җитте ит җитештерү буенча. Безнең инде төп бурычыбыз бүгенге көндә шушы булган күрсәткечләрне тагын да арттырырга. Тантана дәвамында Татарстан Республикасының махсус дәүләт бүләкләре, мактау грамоталары, акчалата премияләр бирелде. Барлыгы 100-гә якын алдынгы механизатор, комбайнчы, сыер савучы, мал табибы сәхнә биеклегенә күтәрелде. 86 елдан комбайнда эшлим. Уңышлар күп инде, елда уңышларга ирешәбез. Рәхмәт җитәкчеләргә, менә безне шулай билгеләп үткән өчен. Бәйрәм тантанасы җыр бию белән үрелеп барды. Танылган артистлар катнашындагы концерт программасы исә авыл хуҗалыгы тармагында хезмәт куючыларны алдагы уңышларга да рухландыра. Үз гомерләрен тулысынча авыл хуҗалыгына багышлаган хезмәт ветераннары өчен мондый тантаналар аеруча зур әһәмияткә ия. 1974 елдан коммунизм колхозында бухгалтериядә бухгалтер булып эшли башладым. Һәм 50 ел буена бухгалтериядә эшләдем. Бухгалтерия 17 елдан завсклад булып эшли башладым. Башта мин эшләгән вакыт дәврдә 9 председатель алмашынды. Без барс белән дә бергә эшләдек, тату эшләдек. 50 ел буена бер җирдә эшләдем. Бүгенге җитәкчелеккә рәхмәт, минем хезмәтемне хөрмәтләп бүләкләр тапшырдылар. Гомумән, район башлыгы сүзләренчә, Азнакай районы элек-электән республика күләмендә алдынгылар рәтендә булып санала. Әлеге югары күрсәткечләрне саклап калып, тагын да үстерү өчен бердәмлек һәм тырышлык кирәк. Ә инде эше барның ашы да һәрвакыт булып тора. Таш, тимер заманасында яшибез. Агачтан үй салулар, капка кыйма кырулар бөтенләй сирәк күренеш хәзер. Хәер, балта осталары да калмады инде авылларда. Әмма сирәк кенә булса да, агачка жан өрүчеләр күренгәли әле. Бүгенге героебыз Мамадыш районы Хәсәнша авылыннан Булат Илдаров. Аның иҗат җимешләре белән сезне Рузилә Фәттахова таныштырыр. Булат Илдаровның һәр көне менә шулай башлана. Махсус коралын кулында уйнатып кына эшләүче оста агачтан нинди генә матур сыннар ясамый. Араларында үзе уйлап чыгарган иҗат җимешләре дә, мультфильм геройлары да бар. Эт белән бу мультфильмнан бу ясый башлаган идем.
Hele bu тоже vakit etmedi betiminde. Tege vakit bu anda yasap koyamın da. Min bunu internetten koydum. İnternetten koydum. Anda figür var idi. Min metan yasayma üzüme degen. Yasay başlaganım. Бақшаға янеге қойылған. Мұнысы скамейканың бір колоннасы була инде. Мында әлі бүркіт оста қуян булашақ қошып тұрған. Мында орта скамейканың отқияғы бияғында бөлі булашақ мультфильмнен хаман шул бір композиция мұсын соғдылар бұл заказ инде. Қарап тұрышқа жеңіл генә күренсә дә, ағаш эшенең дә үз нечкәлекләре бар шул. Аларның барысында Булат үзлегеннән өйрәнгән. Үзе төзүче һөнәрен үзләштереп, берничә ел төзелештә эшләсә дә, күңеле аны барыбер агач эшенә тарта. Нәселдән килгән сәләт дип әйтсәң дә ялгыш булмас. Булатның әнисе дә яшь чагында рәсемнәр төшерергә яраткан. Ә инде бабасы Мулагаян тирә-юн авылларда танылган балта ustaсы булган. Мин бәләки вакытта дип әйтим инде менә мәктәптә укыганда ясарга яратам агачтан әберләр инде менә. Макетлар ясыйр инде без. И шуннан интип киттем инде мен кызыксынып. Аннан соң бу фигураларны мин башта Мамадыштагы яңа ялдыннан ниләр ясыйлар дип теге фигуралар калдан. Шунда ниттем инде чыктым ясарга. Аннан соң мәктәп агачтан ясап кайым әлдем дә, шуннан тутындым инде ясарга агачтан. Булат әйтүенчә, хәзерге вакытта заказлар шактый. Күбесе социаль челтәрләрдән күреп сорап язалар, шылтыраталар икән. Үзенең даими клиентларын да булдырырга өлгергән ул. Казан, Алабуга, Мамадыш, хәтта Краснодар якларында да агач эшләнмәләре белән кызыксынучы кешеләр табылып тора. Ну бай төрлечә калый инде. Авыллыгына калый, әйбергә калый. Материалны я сатып алам, я нитәм инде теге заказчик әйтәм, менә шуны материал кирәк, алар килеп бирәләр инде. Бай сатып алам инде. Моны агачны. Дип әйтәм, лесхоздан якшыдан алам инде, менә кешегә кашанда ут менә пайталар бит. Сөешәмдә алатны сатып алам инде. Агачны кисү, шомарту эше бар, ләкин аны чын сәнгать әсәренә әйләндерү сәләт, осталык кына түгел, зур түземлек тә сорый. Мисал өчен, бер сынны ясау 3-4 көнгә сузылырга мөмкин. Ә менә бу эскәмияне исә Булат 1 ай буена эшләгән. Башта махсус эскизларын ясарга, үлчәмнәрен билгеләргә кирәк. Шуннан соң инде иркенләп агач эшенә тотынсаң да була. Сыннар ясаганда Булат күпчелек кайын агачын куллана. Нык агач булгач кителми, вак эшләрне ясаганда бик уңайлы дип аңлатты моны балта остасы. Ә менә кәрзин, бишек, кәнәфиләр үргәндә инде махсус тал чыбыгы кирәк икән. Әлеге катлаулы һөнәргә исә Булат китаптан карап өйрәнгән. Кәрзиннең намында чыбыклардан уйлай инде ул. Моны яфрак ялганчы җыела инде, мәсәлән, көз көне яфрак юлгач. Яфрак юлгач җыела һәм яз көне ниләргә хәтле моя хәтле инде җыясың да. Ана үзем сауыты бар иманда, пешерәм мин аны, и мине салдырам шын. И әзерләп киптеп размерларга интеп коеп куям инде. Кирәк вакытта шуны алып куям. Бу кәрзинне үрергә бөтен материал әзер булса, 3-4 сәгатьтә мин үрәм инде менә. Киләчәктә Булат үзенең хезмәтен тагын да үстерергә ниятли. Аның фикеренчә, агач эшендә иң мөһиме тырышлык һәм бөтен күңелеңне биреп эшләү. Тәҗрибә туплау максатыннан агач остасы Казандагы Туган авылым комплексы өчен төрле сыннар ясаган. Андагы чәкчәк тоткан татар кызы, Төбәтәйле Сабантуй батыры, Казан мәчесе, Тукайның кәҗә белән сарыгы барысы да аның хезмәт җимешләре. Планна яхшы бу, Давыд тирәгә бу улы мастерская салып биргән. Бу может ясың, мебель, резной мебель белән может заниматься в дальнейшем дигән алдагы ниләрдә. Пока заказлар булганда буларны ясыйм инде. Кресло, качалкалар уям инде минедән. Толдан бишекләр, ниләр, стеллажлар ясыйм инде, шул заказ итәләр дигән. Әлеге оста барысыннан да канәгать. Өстәвенә иң зур ярдәмчесе һәм иптәше дә янында. Мөхтәр исемле дүрт аяклы дусты Булатның ничек эшләгәнен читтән генә күзәтеп, аңа көч биреп тора. Авыл гармончысы конкурсы дәвам итә. Кызганыч, катнашучылар гына аз булды. Шунысы күңелләрне тә. Электән гармонда уйнаучы хатын-кызлар бик сирәк булган. Сәбәбен төрлечә аңлатырга буладыр инде. Бүген без сезне Балташ районы Шепи авылында яшәүче Гөлҗиһан апа белән таныштырырбыз. Лейсен вокаль ансамбліне. Менәмесі біздің Казанда инде чыгыш ясаган кызларыбыз безнең. Бер кочак Татарстан, Башкортстан газеталарында узган гасырның 70нче еллардан алып бүгенге көнгә кадәрге язмаларында бер кеше гомере тарихы. Ә музыкага мәхәббәт, талант әти-әнисеннән күчкән. Нурҗиһан апа белән әкренләп хәтер дәфтәрен барлыйбыз. Версида иде менә, әниде, әтиде тавышлары бик моңлы, бик әйбәт иде инде.
Башлангыч сыйныфларда укыганда ук мәктәпкә гармунын өстерәп барып уйный торган булган кичкенә Нурҗихан. Мәктәп еллары әнә шулай гармун уйнап, җырлап үтеп тә китә. Күпләр аның киләчәген артистка итеп күзаллагандыр мөгаен. Ондай уйлар булмады, без саллы төзелешенә киттек. 70-нче елны мәктәпне бетергәч. Агитация шәп. Ондагы күңеллелек, ондагы рәхәтлек, саллада барсы да теге роба киеп йөриләр бит инде. Акча нормальный иде, әйбәт иде. Менә нәрсә ул совет чоры романтикасы. Бергә тулай торакта яшәп, матур бер төрле эш киеме киеп, заводта эшләү. Бүгенге яшьләрнең акылына да сыймаслык нәрсәләр инде булар. Заводта бераз ияләшкәч, Нурҗихан апа кабат моңга тартыла. Бәхетенә шул елларда энергетик мәдәният йортыда ишекләрен ача. Бергә эшләгән кызлары белән шунда йөри башлыйлар. Әнә шунда инде Флора Хорматовалар белән танышып, аннан соң инде мин теге җырлый да башладым. Соңыннан күрше бүлмәдә Алия Хафизуллина Таҗетдинова элегендә ул ансамбль җыйган булган. Мин үзем гармунда уйныйм, күңел тартыла җырларга. Шулай торып, шунда да кирип киттем мин. Ничектер мине сразу солистка итеп алдылар. Биредәге үзешчән артистлар белән Татарстан, Башкортстан концертларында, конкурсларында беренче, икенче урыннарсыз кайтмаялар. Булачак ире белән дә Башкортстанга гастрольләре вакытында танышакыз. Өйләнешеп шунда яшәп калалар. Ике уллары туа, әмма язмыш Нурҗиханны кабат Чаллыга кайтара. Икең бер карашта булырга тиеш. Ир белән хатын бер карашта булырга тиеш. Ул бик үк аңлап бетермәде инде. Аның өчен дә мин аны гаепләмим. КамАЗ заводына эшкә кереп, Нурҗихан апа тагын иҗат коллектив оештыра. Кабат гөрләтеп Татарстан буйлап чыгышлар ясыйлар. Алай гына да түгел, Болгариянең Брезник шәһәренә барып концертлар куеп йөргән КамАЗ артистлары. Инде лаеклы ялга чыккач, Теләче музыка мәктәбендә 5 ел балаларны җырларга, гармунда уйнарга өйрәткән. Аннары авыру әнисен карарга Чүпьягә кайткан. Әти-әнисе инде вафат. Зур концертлар, гастрольләр дә тарихта калган. Әмма тик тормас Нурҗихан ханым Чүпьядә дә үзенә шөгыль тапкан. 10 ел элек авылның моң ияләре белән Туган ай исемле керәшен җыры төркеме оештырганнар. Республика күләмендә үткәрелгән шараларда еш кенә катнашабыз. Район күләмендә үткәрелгән конкурсларда. Менә бүген дә инде без җыелган ик безнең районда февраль айында узатырган Балкыш район конкурсына әзерлек бара. Туган ай коллективының осталыгын тиз генә аңлап алыр өчен менә сезгә бер генә факт. Универсиада кадәр дөнья күләм чараларда катнашкан коллектив бу. Монда һәрбер артист үз урынында. Менә икшәре библиотекада эшләр, менә шундый Гөлсинә, Золия, бусы менә Золия. Алар инде клуб эшенә тыкшынмаган. Җырларны табалар. Теләшенең инде безнең ядросы менә Шин крашенләр булар. Шин крашенләр. Башлап җибәргәндә дә һәрбер кеше монда әнә шул инде нәрсә диләр әле. Нурҗихан безне шулай дип бирде. Нурҗихан апаның җитез бармаклары әле дә гармун төймәләреннән йөгерә. Коллективның тоткасы дип йөртә аны коллегалары. Нурҗихан апай безнең ул алтын бөртек дип әйтсәм дә дөрес булыр. Инде ул безнең ансамбльнең йөрәге. Шуннан башка безнең ансамбль күптәннән таралып биткән булыр ие. Менә шундый үзе җыр телле, үзе сирәк ишрый торган сәләт иясе ул. Дөньяны нурландырып, янындагы кешеләргә дәрт биреп торучы Нурҗихан апа. Алдагы көннәре дә җыр моңга бай булсын дигән теләктә калабыз. Туган җир тапшыруының бүгенге чыгарылышы тәмам. Аның чираттагысын киләсе җомга 18 сәгатьтә карарга онытмагыз. WhatsApp номерын экраннарда күрәсез. Сездән сорау тәкъдимнәрне көтеп калабыз. Исән-имин күрешергә язсын.